Bismillahirrahmanirrahim. Hörmətli din qardaşlarım. Көңіл ғибадәтләре турында булган вағазны дәвам итәбез. Әлбәттә, көңіл ғибадәте бик мөһим дип әйттек. Һаманы көңелне төзәтеп торырга кирәк. Аны төзәтә торган әйберләр әлбәттә Аллаһтан дуа кылып сорау. Көңел ул карая. Гөнаһлар сәбәпле карая. Күңел ул үзгәрә, дөрес уйлар уйламый. Әмма ләкин әгәр дә кеше Аллаһка бәйле икән күңелен, Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорый икән, төзек күңел сорый икән, төзәтергә тырыша икән, Аллаһ Тәгалә аңар ярдәм итә. Әлбәттә, бу инде Аллаһ Тәгаләгә мәхәббәткә бәйле, Аллаһка итаат итүгә бәйле, буйсынуга бәйле, һәм инде дуа. Аллаһтан сорау. Бик зур ниғмәт Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп, күңелләребезне төзәтүне Аллаһ Тәгаләдән сорау. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһтан сорыйды: "Я муқаллибул кулуб, саббит қалби ала диник" дип. И күңелләрне үзгәртүчән зат, күңелемне шушы диндә ныгытсаң иде. Ягъни күңелемне ныгытсаң иде дип. Чөнки күңел үзгәрүчән. Ул бүген бер төрле, кичкә иртән бер төрле, кичкә икенче булырга мөмкин. Үзгәреп китергә мөмкин. Шушында әлбәттә күңелләрне саклау Аллаһка итаат белән, Аллаһка ялвару белән, Аллаһтан ярдәм сорау белән була. Һәм кеше шушы күңелен ул Аллаһ кушканча кулланырга тиешле. Аллаһ Тәгалә безгә күзне күрү өчен бар итте, колакны ишетер өчен, күңел белән белер өчен, таныр өчен бар итте. Ягъни кеше шушыны дөрес кулланырга тиешле. Һәм дөрес кулланыр өчен әлбәттә күз һәм колак аңар бәйле. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә: "Калб ул бер савыттай, һәм аңар тоташкан күз һәм колак. Шундан килә алындан мәддә. Нинди мәддә син анда саласың? Күзен аша шушы савытка нәрсә саласың? Колагын аша нәрсә саласың? Нәрсәне саласың? Шулай уйлый һәм шулай фикерле синең күңелең. Әгәр дә син харамга карыйсың икән, харамны тыңлыйсың икән, синең харам белән тула күңел. Әгәр дә киресенчә кирәкле әйбер карыйсың, гыйбрәтле әйберләр карыйсың һәм файдалы әйберләр ишетәсең икән, синең күңелең чистара, сафлана һәм аның фикерләве дә дөрес була. Шуңа күрә ул гыйлемне алырга тиешле. Әмма ләкин шушы күз һәм колак аша без калбыбызга мәгълүмат салабыз. Һәм әлбәттә калбны, күңелне сафлый торган әйбер Аллаһны искә алу, Коръан уку. Сулейман әл-Хаувас исемле галим әйтә: Аллаһны искә алу дип әйтә. Ул тәнгә ашау шикелле ди. Менә тәнгә кеше ашагач көч-куәт ала, күңел кайдан көч-куәт ала? Зикр итү белән. Аллаһ Тәгаләне зикр итү белән ул көч һәм куәт ала. Кеше ничек авырган вакытта ашауның тәмен тоймаган шикелле. Әгәр дә күңел дөньяга бәйле булса, ул зикрнең ләззәтен тоймый дип әйтә. Ягъни күңеленне, калбинне башка әйберләр белән тутырсан, кирәкмәгән әйберләр белән тутырсан, зикрдән ул зур файда алмый ди. Әгәр дә ул буш булса, ягъни кирәкмәгән әйберләр анда булмаса, ул әлбәттә күңел Аллаһны искә ала. Искә алгач тәэсирләнә. Шуңа күрә борынгы галимнәр Аллаһ Тәгаләне искә алганда елый торган булалар. Коръан укыганда елый торган булалар. Чөнки аларның күңелләре анда зикрдән башка әйбер юк. Аллаһ Тәгаләне искә алудан башка әйбер юк.
Шулай ук шушы галим әйтә, калипнең давасы бишәү ди. Калипнең давасы бишәү. Беренчесе фикерләп, аңлап Коръәнне уку ди. Ягъни Коръәнне укып барасың, аңлайсың. Гарәпчәсен белмәсәң, тәфсирен укыйсың. Тәрҗемәсен укыйсың. Фикерлисең, фикер йөртәсең шушы Коръән аятларында. Әз ашау дип әйтә. Эшнең буш булуы дип әйтә. Төнге намазга туру ди. Сәхәр вакытында дуга кылу ди. Һәм яхшы изге кешеләр янында утыру дип әйтә. Менә булар бөтенесе дәген калипне чистартуга файда бирә. Әлбәттә, изге кешеләр янында утыру, ул борынгы галимнәр аны бик күп искә алалар. Әгәр дәген күңелгә берәр караңгылайса дип әйтәләр галимнәр, ниндидер вахшатлык, ягъни караңгылык килсә ди, бара идем фулан галим янына. Аның йөзенә карау инде минем күңелләремне үзгәртә иде дип әйтәләр. Әлбәттә, изге кешеләр булганнар. Тақва изге кешеләр янына булу. Хәтта аларга карау гына, инде алар белән утырсан, алар белән сөйләшсән, Аллаһ Тааланы искә алганда, ул сине Аллаһ Таала турында Аллаһны искә төшертсә, ягъни әлбәттә тәэсир итә. Тәэсир итә. Шуңа күрә күңелдә борчу булганда, күңелгә урын тапмаганда, менә кайбер кеше үзенә урын таба алмый. Шөнкелеккә бирелгән вакытта, менә шундый кешеләр янына барырга кирәк. Андый кешеләр таба алмыйсың икән, Аллаһ Тааланың сүзен, Коръәнне укырга кирәк. Коръәндә Аллаһ Таала сиңа шул сүзләрне җиткерергә мөмкин. Яки берәр вагазны тыңларга кирәк. Яки берәр китап, файдалы китап укырга тырышырга кирәк. Ягъни андый кешеләр булмаса, әмма ләкин әгәр дәген тақва, Аллаһ Тааланың куркучан кешеләр бар икән, әлбәттә алар тәэсир итә. Һәм шулай ук күңелләрне йомшарта торган һәм дәвалый торган әйберләрдән берсе ул да булса үлемне күрү. Үлгән кешеләрне күрү, каберләргә бару, авыруларга бару, авырулар янында булу, булар бөтенесе дәген күңелне тәэсир итә. Күңелгә тәэсир итә. Чөнки үлемне искә алу, ул калипне йомшарта дип әйтә галимнәр. Һәм терелтеп җибәрә. Хәтта Саид ибн Җубайр рахимахуллаху әйтә, әгәр дәген күңелемнән үлемне искә алу китсә ди, күңелем бозыла дип куркам дип әйтә. Ягъни әгәр дә үлемне искә алмасам да минем күңелем бозыла дип. Ягъни шушы үлемне искә алу белән мин күңелемне саклап торам дип әйтә. Сафван ибн Сулейм рахимахуллах Мәдинә шәһәрендәге Бакия зиратына бара торган була. Аның артыннан бер кеше бара, нишләр микән дип. Зиратка баргач, бу кеше Сафван рахимахуллах елый. Аптырый, уйлый Алланың берәр туганыдыр, шуны искә алып елыйдыр дип уйлый. Икенче вакытны икенче каберләр янына баргач, шунда дагы елый. Шуннан соң сорый бер кешедән, ни ул шулай елый дигәч, ул кабердә дип әйтә, бөтенесе дә аның кардәшләре ди. Ул кабергә бара, күңелен паклар өчен. Күңелен сафлар өчен, шушы, ягъни үлемне искә төшереп, шуның өчен хөрмәтле дин кардәшләрем, менә без зиратка барабыз, хәзер җәй көннәрне, яз көннәрне кеше зиратка бара. Кабер чистарту гына синең максатың булмасын. Каберне тәртипкә китерү генә максатың булмасын. Шунда булгач, фикерлә, уйла. Менә ул урынга безгә дәген ятасы. Менә анда синең әтиң ята, әниң ята, әбиң, бабаң ята. Безгә дәген шул көн киләчәк. Менә хәзерге вакытта шундый йогышлы авырулар таралган вакытта күбрәк шушы фикерне, уйларыбызны искә төшерергә тиешлебез. Ягъни
Аллаһ Тәгаләнең әҗәле ул инде язылган. Безгә ул билгесез кайчан икәне. Әмма ләкин ул чын бар, хакыйкать. Һәм ул һәр көн безгә, ягъни һәр көн кеше фикерләсә һәм уйласа, ул безгә киләчәк дигән әйберне онытмаска кирәк. Шуңа күрә үлем турында уйлау, әлбәттә, күңелне сафландыра һәм чистарта. Һәм әлбәттә, кеше күңелен чистартыр өчен ул тырышырга тиешле. Ул изгелеккә омтылырга тиешле. Ул үзе белән көрәшергә тиешле. Ягъни, әгәр дә син аның өчен тырышмасаң, җиңел генә булмый. Кайбер галимнәр әйтәләр, күңелемне дип әйтә, 20 ел сакладым ди. Аннары ул 20 ел мине саклады дип әйтә. Аннары Аллаһ Тәгалә безне саклады ди. Ягъни, күңелем белән шушы 20 ел көрәштем ди. Аннары Аллаһ Тәгалә миңа тәүфыйк бирде, ягъни Аллаһ Тәгалә шушы аны саклый башлый. Ягъни, күп галимнәр әйтәләр үзләренең тырышлыклары турында. Ул ихлас гамәленә бәйле, әлбәттә, риядан саклану. Кеше күңеле белән көрәшә. Төрле начар уйлардан, кешеләр турында начар уйдан һәм башка төрле яман гамәлләрдән. Чөнки әгәр дә синең күңелең дөрес булса, тугры булса, синең ул башка агъзаларыңа да тәэсир итәчәк. Әлбәттә, шушында искә алып китәсем килә, күңелгә зыян китерә торган әйберләр турында. Әгәр дә күңел Аллаһ белән түгел, башка әйбер белән бәйле булса, әлбәттә, иң зур зыян китерә торган нәрсә шушы. Әгәр дә ул күңелен берәр хатынга бәйләсә, дөньяга бәйләсә, машинага, йортка, ягъни аның күңелендә фақат шул гына акча, байлык, хатын-кыз яки башка эш мәсәлән, карьера мәсәлән, мисал өчен, башка урын юк анда. Әлбәттә, бу йөрәккә бу бик зур зыян китерә. Чөнки синең күңелең шушыңа бәйле. Һәм бу сиңа зарар сала. Хәтта ул табыну хәленә җиткерергә мөмкин. Ягъни, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, "Та'иса абдуд динар" дип әйтте. Акча кулы, ягъни бәхетсез булсын дип әйтте. Акча кулы ди. Габд дип атый, акча кулы дип атый, кием кулы дип атый. Шуңа күрә мусульман кешенең менә бу Аллаһ Тәгалә безгә бирде кулланырга акча, мал, хайваннар, кием, машина, йорт, хатын, балалар. Улар Аллаһ Тәгалә биргән дөнья зиннәте. Аларны кеше күңеленә кертеп, Аллаһтан ерагаерга тиеш түгел. Кешенең күңелендә төп максат Аллаһның ризалыгына ирешү булырга тиеш. Ягъни, бу дөньяда Аллаһ Тәгалә тормыш җайлы булсын өчен, җиңел булсын өчен, аларга аны безгә бу дөньяга зиннәт итеп бирде, инструмент итеп бирде. Ягъни, ул кешенең күңелен каплап бетергә тиеш түгел. Шуңа күрә әгәр дә кеше күңеленә шушыны кертә икән, ул шуның белән газапланачак. Менә шуны онытмаска кирәк, галимнәр әйтәләр, әгәр дә кеше күңеленә Аллаһтан башка әйберне тутыра икән, ул аңар бәла булачак. Ул аңар бүген түгел, ләкин киләчәктә ул аңар бәла булып кайтачак. Кемдер дөнья куа, аннары ул дөньясын кая куярга белмичә, налогын түли алмыйча, һәм башка төрле мәшәкатьләр белән шушы дөньясы аны һәлак итә. Һәм башка мисаллар аңар бик күп. Шуның өчен кешенең әгәр дә кешенең күңелендә Аллаһ Тәгаләгә бәйле булса, ягъни Аллаһ Тәгаләгә бәйле дигән сүз, син ахират турында уйлыйсың. Аллаһ Тәгалә кушкан әмерләрне үтәү турында уйлыйсың. Әгәр дә синең күңелең шушыңар бәйле булса, ул вакытта әлбәттә синең бөтен нәрсә тәртиптә булачак. Ягъни дөньяда кирәк, дөньяны да алып барырга кирәк, гаиләне дә алып барырга кирәк, балаларны да алып барырга кирәк. Бөтенесе кирәк, әмма ләкин синең төп максатың Аллаһ Тәгалә. Әгәр дә төп максат булса, Аллаһ Тәгалә башка юлны
яғни башкаларын тәртипкә куя. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, әгәр дә кешенең максаты Аллаһ булса ди, башкаларны Аллаһ Тәгалә тәртипкә китерә дип әйтә. Яғни Аллаһ булса дигән сүз, яғни ахират булса, ахират турында кайгыртса, бу дөнья өчен Аллаһ Тәгалә тәртипкә китерә. Шулай ук күңелгә тәэсир итә торган әйберләрнән, ягъни зыян белән тәэсир итә торган әйберләр артык әйберләр. Дөнья булсын ул, хәтта харам булмаган әйберләр дәген. Артык сөйләү, артык ашау, булар бөтенесе дәген күңелгә тәэсир итә. Һәм күп галимнәр әйттеләр, күңелгә тәэсир итә торган әйбер ул артык ашау дип әйттеләр. Артык ашау кешенең күңеленә тәэсир итә. Чөнки Имам Шафиғи рахимахуллаху әйтә, артык ашау тәнне ауырайта, калбне карайта, зихенне битерә, йокыны китерә һәм гыйбадәттән зәгыйфләндерә дип әйтә. Һәм башка андый мисаллар бик күп. Бик күп, шуның өчен кеше артык булган ашау, артык булган сөйләшү, артык хәтта карау, кирәкмәгән нәрсәгә карау. Хәзерге заманда кеше телиме, теләмиме, соцсетләрдә утыра. Кирәкме ул, кирәк түгелме ул, төрле роликларны карый. Хәтта харам да булмаска мөмкин, ләкин анда файда дагын юк. Кирәкмәгән нәрсәләр, менә булар бөтенесе дә күңелгә тәэсир итә. Ягъни күңелгә тәэсир итми калмый. Шуның өчен кеше күңелен кайгыртырга тиешле. Ягъни без әйттек, күңелгә мәгълүмат килә ике юл аша, күз һәм колак. Шушы күзе һәм колагы аша нәрсә аңлар керә. Шуның өчен менә булар бөтенесе дә күңелгә тәэсир итә. Без күңелебезне сакларга тиешлебез. Аллаһ Тәгалә барыбызны да шушы күңел ширләреннән сакласа иде. Әлбәттә, күңелгә тәэсир итә торган әйберләр бик күп. Аллаһ Тәгалә барчаларыбызны сакласа иде.